Сәлем дуслар. Сезнең экраннарда шоу-без тапшыруы һәм мин Иркә. Бүгенге тапшыруда Ләйсән Гимаеваның һәм Айрат Ильясовның двойниклары табылган. Булат Җиһаншинның шәхси тормышында нинди үзгәрешләр булган? Лилия Хайруллина кумиры белән очрашкан. Әлеге һәм башка яңалыклар турында киләсе сәгатьтә. Булат Җиһаншин никах укыткан. Тормыш иптәше итеп ул үзенә Нурлат якларыннан Альфира исемле кызны сайлаган. Альфира профессиональ фотограф. Композитор үзенең шәхси тормышы турында сөйләргә яратмый. Сөйгән ярын чәнечкеле телләрдән саклау теләге белән озак кына очрашуга карамастан, ул беркемгә дә аның турында сөйләмәгән. Аларның очрашып йөргәннәренә шактый вакыт үткән. 3 ел. Никахны зур итеп киленнең туган ягында үткәргәннәр. Туйга килгәндә төгәл дата әлегә билгесез. Шоу-без тапшыруның командасы Булатны һәм аның тормыш иптәшен әлеге куанычлы вакыйга белән чын күңелдән тәбрикли. Озын һәм бәхетле тормыш теләп кала. Уйлаган чагымны тоям, йөрәк кага. Aşkına ol sina, yoksuna ol sinde. Kurem ayda senin yüzüne göz oldunda. Tek yanımda sen yok, şuna özgürlenen. Uylarım gel senin belen, benim uylar, benim hisler. Галимнәрнең сүзе буенча, һәрбер кешенең бу дөньяда двойнигы бар. Күптән түгел ТМТV каналының алып баручылары Ләйсән Гимаеваның һәм Айрат Ильясовның двойниклары табылды. Ләйсәннең двойнигы Мәскәү өлкәсендә урнашкан Коломна шәһәрендә яшәүче Екатерина исемле ханым. Екатеринага еш кына урамда килеп, сез Ләйсән Гимаева түгелме дип эндәшкәннәр. Бу сораулар аңарда кызыксыну уятканнар һәм ул ВКонтакте социаль шелтәрендә Ләйсәнне эзләп тапкан. Екатеринаның кызы Ләйсәннең фотосурәтен күреп, хәтта бу әнием син бит дип әйткән. Айрат Ильясовка да шулай ук ВКонтакте социаль шелтәрендә Рөстәм Кәримов исемле егет яза. Аңа еш син Айрат Ильясовка ошагансың дигәннәр һәм ул безнең алып баручыга язарга карар кылган. Айрат белән Рөстәм бер дә очрашканнар юк, ләкин әле дә аралашып торалар. Сез дә үзегезне татар эстрадасының берәр артистына ошатсагыз, экранда күргән электрон адреска фотосурәтләрегезне җибәрегез. Мөгаеннәк сез үзегезнең фотогызны шоу-без тапшыруында күрә алырсыз. Ә хәзер сезнең экраннарда двойниклар түгел, татар эстрадасының чын игезәкләре Рамилә һәм Рәзилә Батыровалар. Кадерле тамашачылар, язның соңгы саленкаларын күрергә ашыгыз. 28 апрель көнне Уникс концертлар залында зур бәйрәм булачак.
сез яратып көтүп алган бай эштәлекле иң күп артистлар чыгыш ясаячак зур концерт тамашасында. Бу кичәдә сез яраткан хитлар, популяр җырчылар, кыскасы менә дигән концерт булачак. Театраль тамашалар яраткан кешеләрне 12 һәм 13 майда филармоник концертлар залында узачак президент агай Фатир Давай исемле театраль солянкага көтүп калабыз. Билетларны кассир.ру, билети.ру, концерт.ру сайтларынан алырга мөмкин. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Быел татарның олуг шагыйре Габдулла Тукайның тууына 130 ел тула. Шагыйрьнең «И туган тел, и матур тел» шигыре һәрбер татар өчен үзенә бер төрле гимн һәм маяк булып тора. Бу шигырьне Рәсәйнең төбәкләрендә генә түгел, чит илләрдә дә килә бириләр. Бөек шагыйребезнең туган көне уңаеннан 26 апрель көнне ТМТВ телеканалы татар мультфильм белән берлектә ТМТВ каналында Габдулла Тукай әсәрләре буенча төшерелгән мультфильмнар күрсәтәчәк. Иртәнге 7-дә, көндезге 12-дә, кичке 6-да телевизор каршына утырып, үзебезнең мультфильмнарыбызны карарга онытмагыз. Шоубыз тапшыруы сезгә Артур Марат дуэты башкаруында «И туган тел» җырын тыңларга тәкъдим итә. Апрельдә Уфада Яшьләр сараенда Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Вәсилә Фаттахованың истәлегенә багышланган хәйрия концерты узачак. Әлеге концертта 30-га якын артист катнашачак. Айдар Галимов, Фирдис Тямаев, Илназ Бах, Илмира Сулейманова, Хәмдинә Тимергалиева, Булат Бәйрәмов, Ләйсән Гимаева һәм башкалар. Барлык җыелган акчалар җырчының балаларын тәрбияләүгә юлланачак. Ayrılabız sağ bul deydin mingə Bu uçraşu soңғы mərtəbə Yığışanmayım bizning yollarımız Ayrılır diye irtəgə Aşığasın canım, yalvarışasın Yoğaltığı jingel tabudan Qutqarırğa kirek məxəllətni Süyü kitsə qaytmaz yanadan Лилия Хайруллинаның хыялы чынга ашкан. Җырчының тормыш иптәше аңа Рәсәйдән һәм чит илләрдә танылган популяр булган артист Адам Ламбертның сольный концертына билет бүләк иткән. Әлеге концерт Мәскәүдә узу сәбәпле махсус шул концерт өчен Лилия ире белән Мәскәүгә барган. Барлык хис-тойгыларымны әйтеп аңлата алмыйм. Адам минем күмер. Күптәннән аны күрү хыялы белән яши идем. Ниһаять хыялым чынга ашты. Күңелем белән ял итеп, ләззәт алып кайттым. Аннан башка үзем өчен төрле идеялар тупладым. Бәлки, әлеге идеяларны Лилия Гимадинова белән үзебезнең сольный концертта чынга ашырырбыз. Без экспериментлар яратабыз, дип сөйләде ул концерттан соң. Экспериментларга килгәндә күптән түгел генә Лилияның «Очрашулар кирәк» дигән җырга төшерелгән өр-яңа клибы дөнья күрде. Әлеге клипта җырчы җырлап кына тормый, бии дә. Махсус әлеге клип өчен ул таныш биючедән бию дәресләре алган. Мин сезгә әлеге клипны бергәләп карарга тәкъдим итәм. Шоубыз тапшыруында премьера.
ikili Yok gerekmiş çıkma yollarıma Yaratılan senin ikili Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizim oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Salkınayıp gitken oralarını Bızğanıydı senin hıyanet Gözlerime qarab Aytçı mine Qaydasın bu ılı Məxəbbət Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizim oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizim oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Мәскәүдә, Мәскәүнең герәге Кремль дәүләт сарайында 6-нчы тапкыр халыкара эстрада фестивале татар җыры гөрләп узды. Бу кичне татар җырына сусаган мәскәүлеләр зарыгып китте. 30 популяр артист, татар җырына тугры 6000 тамашачы һәм хит җырлар. Әлеге тантаналы чарада репортаж бергәләп карыйк әле. Сәлам дуслар, бүген Мәскәүдә грандиоз шоу. Кремль дәүләт сараенда татар җыры фестиваленең 6-нчы тапкыр гала концерты. ТМТV премиясе, Алтын барс премиясе лауреатлары бер сәхнәдә. Бу концерттан махсус репортажны без сезгә күрсәтергә әзербез. Нәрсә белән килдегез? Ничек килеп җиттегез? Бүген бик җайлы, самолет белән килдек. Менә инде автобус белән килдек. Кемдер самолет белән, кемдер поезд белән килде, ләкин анда бит инде айрым-айрым киләсең. Ә монда ике автобус бергәләшеп, көлешеп, җырлашып, уеннар уйнап. Без үзебезнең менә коллектив белән бер төркем сәнгать осталары белән, эстрада йолдызлары белән килдек. Матур гына бергә кайтабыз. Без инде бик күбе булгач, баштан 3-4 җырчы әйдәгез әле в города уйныйбыз дип исемнәр әйтеп, беренче хәрефен син әйтәсең, шул сүзнең хәрефен ахыргысын мин әйтәм дип. Аннан соң инде бер 10 минут үткәннән соң бөтен автобус кушылды. Балатайым, баланашы, ашама бер үгезе,
aşı balanın demleri ömürge kalır seni. Нәрсә белән җибәрделәр, шуннан килдек инде без, самолет белән килдек. Бүген самолет белән килдек, кайтабыз поезд белән. Килдек автобус белән, 2 автобус белән, артистлар, күп артистлар бергә җыелып, кемдер самолет белән, кемдер поезд белән. Бик күңелле булды, бик рәхәт булды. Bağlayında bolmağaç, sabahlarda tomaraç, içmezsem birer abıyan, ağzımda oturmaraç. Bağlayında bolmağaç, aktanışta tomaraç, içmezsem birer abıyan, sonra şenlik bulmaraç. Biz инде менә әле Мәскәүгә чит илләрдән Казаннан яңадан Мәскәүгә килеп җиттек. Зур юллар үттек. Инде бераз йокы да юк, ләкин шулай да җыелырга тырышабыз, чөнки бик җаваплы концерт. Бу чыгышка махсус яңа костюм кидегезме? Яисә инде булган архивтагы костюмнарны кидегезме? Беләсезме, әле генә яңгына менә 2 апрель көне шаулап гөрләп TMTV премиясе алдык бит инде. Менә шунда кигән күлмәгемне менә бүген мәскәүлеләргә күрсәтергә килдем бүген. Бу күлмәк инде минем 2 апрель көнне TMTV премиясендә килде. Менә инде Мәскәүгә дә шушы күлмәгемне алып килдем. Мин эшләпәне кимәсәм, ник кимәдең эшләпәңне дип әйтәләр. Кисәм салсаң да була дип әйткән кешеләр бар. Булай да бит син сөйкемле, нишләп салып җырламыйсың дип әйтүчеләр дә бар. Менә бу костюмыңны кем белән бергәлектә уйлап чыгардың, дизайнерлар беләнме, яисә инде үзеңнең теләгеңме? Дөрестән дә әйткәндә, бу инде безнең татар эстрадасында теге аерылып тора торган бер костюм. Шулай булырга тиеш тә. Минемчә, чөнки бөтен кеше дә бит инде озын күлмәк киеп чыга алмый, бөтен кеше дә кыска күлмәк киеп чыга алмый, шуңа күрә ничектер уйладык та шул костюмны киергә булдык. Башта гаиләдә ирем белән, минем ирем продюсер минем өчен. Шуңа күрә аннары режиссерлар белән әлбәттә мин үзем теләгән шәй киеп чыга алмыйм бит инде. Шуңа күрә бөтен кеше бу киемдә катнашты. Бу инде киемнәр махсус түгел инде, безнең тектерелгән сезон киемнәре, ул безнең чыгышка, безнең җырыбызга килешеп, эшләнеп, уйланып, фикерләнеп эшләнгән. Шуңа күрә без аны бүген кулланабыз дип әйтим. Хәмдин апаның бу күлмәген әле беренче тапкыр күрәм. Хәмдин апа бу костюм күлмәкне беренче тапкыр киярсезме? Беренче тапкыр киям, Мәскәүгә килдем бит үзебезнең тамашачыларны күрергә. Булай тормышта нинди яңалыклар бар? Нәрсәләр белән янасыз хәзерге моментта? Әле бүген генә бакча алдык. Нәрсәләр утыртырга уйлыйсыз? Бик әйбер утыртырга мин утырта белмим, әниләр шунда нитсә генә инде. Әллә зур проектлар юк, әмма менә 12 елда соңгы альбом чыккан, ниһаять менә яңадан альбом җыярга тотындым, инде аранжировкалар барса эшләп бетте. Хәзер әкрен тавышлар яза башладык.
нәрсә белән шөгыльләнәсез? Күбрәк нәрсәгә өстен куясыз? Üstün benim elbette min üstünde hazır okutuğa indi küp vakit sarf ettiler yaşlarını terbiyeliyim. Özümün şu 35 yıl içinde toplanan tecrübemle onlarga tapşırığa тырышам. Менә бу ел син бу концертта үзеңнең укытучың белән, остазың белән, Венера Ганиева белән бергә булмаса да бер сәхнәдә чыгыш ясыйсыз. Бу ничектер шатландырамы? Нинди эмоциялар? Шотландыра, біз алымда көріштік, сәжіп алдық, мен айтам, айтайыз әлі, қайным жібәргелі, жырғелі. Туған күн ұмулеклер, һәм қанатлы тілеклер, насip болсын, бәхетлі келешеклер. Туған күн ұмулеклер, һәм қанатлы тілеклер, насip болсын, бәхетлі келешеклер. Менә бүген без сезне ниһаять инде бергә эләктереп алдык. Булай ничек сезнең өйдә, гаиләдә хәлләр? Аллага шөкер. Барда тыныч, балалар үсә? Үсә, без гаиләдә бергә, сәхнәдә генә аерым. Җәйгә ял итәргә ничек әзерләнәсез, егетләр? Ялга мин быел менә без ил патриоты буларак хәзер Египетка, Төркияләргә юллар ябылды, шуңа күрә Кырымга барып кайтырга исәп бар. Яз әлбәттә ул кешегә мин үземә мәсәлән яз бер ниндидер бер илһам алып килә торган вакыт. Яз бит инде яшәеш, яңарыш чоры яңадан. Яңа җырлар менә хәзерсендә бик күп яңа җырлар җыелды, аларны эшлисе баралар берсе. Хәзерге моментта инде яз башланып китте, укропларың нишләп ята? Укроплар үсте, кинза үсте, петрушка үсте, суган үсте, борчак чыкты. Беләм, сез чәчәкләр утыртырга яратасыз, бакчаны карыйсыз. Хәзер башладыгызмы инде бу процессны? Менә бүген мин монда Мәскәүдә Камил абыегыз бүген бакчада карны юк, ул инде тарата, тизрәк иресен дип һәр көннәр җылта. Менә мин инде җирнең ачылганын көтеп торам һәм инде үземнең аннары инде кулларым белән шул чәчәкләрне аралаштырып, оннары помидор, кыярлар утыртам бит инде мин. Җәй көне монча саласы бар авылда. Сез авылда торасызмы? Юк инде. Җәй көннәрне безнең проект созав итәбез. Безнең Юлия Акшин белән дә әле стадионнарда чыгарга исәп булса бер проект барып чыкса чыкмаса инде авылларда йөрисе килә һәм быел акцент ясыйсы килә, клип бер 4-5 клип төшерәсе килә минем. Әле тормыш хатынның инде дисксын чыгарасы бар. Мин белмим, мин бүгенге көн белән яши торган кеше, ләкин авылга кайтырым. Манчалар кирим. 2 ел ял иткән юк иде. Менә алай берсе үзебезнең Кырым якларына барып кайтасым килә, күрәсем килә. Менә шунда ял итеп кайткач, алай берсе үземне яңа җырларның эшли башладым инде, әмма ләкин азагына җиткереп, алай берсе яңа программабызны эшләп бетергә иде. Бакча эшләре башламадыгызмы әле? Әле юк, башламадык. Чәчкәләрне караштырып куйдым инде, орлыкларын. Мин бик яратам чәчкәләр утыртырга һәм инде яңа орлыклар әзерләп җыеп куйдым. Мәскәү тамашасын беләбез, ул үзенчәлекле дип әйтәм, чөнки алар синең гомумән җырчыны хөрмәт итә яраталар икән, алар инде аны гомер буе ярата дигән сүз. Бик шатмын, шундый зур концертта, зур тамашада үземнең катнашуыма Мәскәү халкы, Мәскәү тамашачысы белән күрешеп торуда бик яхшы. Алар бик җылы кабул итәләр. Чагыштырып карарга ярамый тамашачы белән тамашачыны, ләкин алай да була бер төрле саранрак кул чаба торган халык була. Була рәхәтләнеп, җәйлеп, биеп утыра торган, кул чаба торган. Мәскәүдә тәмле рәхәт тамашачы. Менә шул. Менә беренче тапкыр күрдем шундый зур сәхнә. Бик матур сәхнәләре дә бөтенләй бер матур. Мәскәү гомумән үзе бик матур шәһәр. Бик яхшы кабул иттеләр. Мин бик яратам Мәскәү тамашачысын. Алар инде безне сагынып көтеп торалар һәм инде үзебезнең менә ничек дип әйтим, күпчелек тамашачылар Башкортстаннан, Татарстаннан шулай бит инде. Килгән тамашачылар дип әйтәсем килә. Монда яшәсәләр дә алар барыбер үз төбәкләрен, үз туган якларын онытмыйлардыр дип уйлыйм. Шуңа күрә инде безнең җырларыбызны сагынып, безне көтеп алалар сыман безнең өчен инде күренә. Кремльдә булгач шикарны була инде, чыннан да без әзерләндек. Менә безгә менә кайналдыгыз менә шуны сорам. Күчтәнәш алып килделәр. Бу мишәрләрнең милли ризыгы дип әйтер идем мин. Казылык. Безгә аны килгән саен күчтәнәшкә бирәләр. Biz сорап та алабыз. Әйе, интервьюны бүген казылык алабыз. Татар җырын монда тамашачы көтеп тора.
бигрәк матур үтә һәр елдан ел. Шикралдагы безнең матур моңлы тавышлар туа тора, җырлар була тора. Шатландыра, куандыра, инде күбрәк итеп булсайды шундый концертлар. Бигрәк тә менә бүген бигрәк тә куаныч Кремльдә бит татар халкы. Кремльдә җырлау минемчә бик зур шатлык, бик зур уңыш дип әйтергә дә ярый. Миңа нәрсәсе белән ошый шушы залдагы тавышның бик матур яхшы көйләнүе. Мен шул хәлдәге җырларга рәхәт. Бик матур сәхнә, бик матур гримеркалар. Җырчылар инде зур. Иң асыллары. Әйе, иң асыллары. Алар бит бик сагыналар татар җырларын тыңлап, кайбер кешенең җырлап алалар да, кемдер көлә, шуңа күрә Мәскәү татарлары алар ниндидер икенче атмосфера бирә. Дуслар, Ландыш Нимаджанова җырлап төште. Кайнар эмоцияларын тизгенә сорап алыйк әле, тотып алыйк әле аны. Ничек кәефләр, ничек эмоциялар җырлап кына төштең әле? Бик шәп. Эмоциялар шәп. Халык бик күп. Яхшы кабул иттеләрме? Яхшы кабул иттеләр. Аллага шөкер, Мәскәү халкы гомумән һәр вакыт яхшы кабул итә. Ничек сезгә концерт ошадымы? Концерт бик шәп бара, бик шады. Йөгрә эштән чыгып килдек. Бик матур, бик шәп, артистлар, җырлаучылар бик ошый. Ой, концерттан без шокта. Бик шокта. Бик шәп концертыгыз, бик матур. Без бу артистларны инде кинәтене тыңлыйбыз иде дә, интернетта да инде бик рәхәтләнеп инде. Дуслар, Татарстаннан кунакларында очраттык. Ләйсән, ничек сиңа концерт? Миңа бик ошады. Афәрин. Дуслар, без монда Текила группасының солисты Регина Рахимовны да тотып алдык. На самом деле я не ожидала, что будет полный зал, и сзади сидят и подпевают, и даже встают и танцуют. Очень классно. Мәскәү уртасында, Кремльдә татар концерты бара икән. Моны уйларга кирәк. Министерство ягыннан да поддержать итәргә кирәк. Гомумән, чөнки без бүген, чыннан да Мәскәүдә, без бүген Кремльдә. Бу зур бәхет. Җырчы, Татар җыры фестиваленең лауреаты, ТМТВ премияларын тапшыру тантанасында иң яхшы автор башкаручы номинациясында җиңү яулаган Гүзәлия башкалабызның тамашачыларын үзенең сольный концерты белән куандырды. Безнең репортер әлеге чараны игътибарсыз калдыра алмады һәм шоу-биз тапшыруның тамашачылары өчен кайнар репортаж әзерләде. Сәлам дуслар, шоу-биз тапшыру бүген Гүзәлия һәм аның иҗатташ дуслары белән оештырылган Язлар бит дуслар концертында һәм инде кызыклы интервьюларны, матур күренешләрне без бары тик сезнең өчен әзерләдек. Рәхәтләнеп карагыз. Ничек кәефләр, ничек кабул итәләр? Кәефләр шәп, халык бик җылы кабул итә, күрәсең бик сагынганнар, бик күрәселәр килгән, тыңлыйсылар килгән безнең җырчыларыбызны, бик җылы халык. Казанда концертны бер генә көн оештырырга пландамы? Яисә инде тагын менә шул яхшы кабул иткәч, тагын да инде алдагы көндә дә оештырырга бармы уйлар? Планнар буенча инде көзгә безнең менә Мәскәүдә дә, Казанда да, Чаллыда да, Уфада да концертлар. Авылларда да йөрибез, районнарда да йөрибез, халык кая килә, шунда барабыз без. Состав шул укмы, яисә инде зур шәһәрләрдә аерыламы? Состав бераз башкарак. Әйе, зур шәһәрләрдә инде артистлары да күбрәк. Билетлары да кыйбат. Билетлары да кыйбатрак. Язлар бит дуслар концертында бары тик егетләр генә катнаша. Ни белән бәйле бу? Бу сезнең теләкме? Ни өчен? Беренчедән миңа менә егетләр белән эшләү җиңелрәк. Икенчедән яз бит дуслар. Нет ли чувства ревности? Да ни малейшего чувства ревности. Это все отличные ребята. Я со многими, да, со всеми общаюсь. Всех я знаю, все меня знают. Менә минем тормыш иптәшем ул күбрәк үзем белән дә йөри. Менә теге зуррак концертларда булганда аның миңа ярдәме кирәк. Аның кебек миңа беркем дә ярдәм итә алмый.
Ул минем иң зур поддержка. Я стараюсь сопровождать Гузелю в большинстве ее концертов, но у нас разные сферы деятельности, соответственно, не всегда получается выбраться на все мероприятия. Ну, например, те же самые дискотеки или же концерты в глубинке я физически не могу поехать, а в остальных более крупных. Да, я стараюсь быть рядом и активно помогаю своей жене. Беләм, тормыш иптәшегез әле сезнең үзенең дә шигырьле һөнәре бар. Ул нинди өлкәдә? Ул система администраторы булып эшли. Ә сезнең үзегезнең сайтыгыз бармы? Имени себя сайтлар яратмыйм мин. Чөнки мин үзем теге бик тыйнак кеше, скромный кеше. Интернет челтәрләрендә минем группаларым күп. ВКонтакте, Instagram сайтлары белән бик яхшы кулланасыз һәм инде мәгълүматны карап торам, һәр вакыт чыгарасыз. Иң кызыклы бер язылышу дип әйтәмсең, диалог. Иң кызыклы сорау инде сез Радик Юлъякшинның сөяркәсеме? Төрле сораулар, әйе, шундый сораулар да бирәләр. Кай вакытта инде Гүзәлия менә сезнең дуэт җырлый торган егетләрегез көннән-көн яшәрә бара диләр. Шундый сүзләр дә бар. Ә менә минем дә шундый сорау торды. Радик Юлъякшин сезнең сөяркәгезме? Юк, ул бит бала гына әле. Минем өчен ул бала, ул минем иҗатташ дустым, күп кенә матур җырларымны башкара бит инде, үзегез дә беләсез. Кәефем юк чакта, мин сиңа киләмен. Давасы синдә бит, бик яхшы беләмен. Җил булам, нур булам, яныңа агылам. Минем сын көнем бар, югалмый сагынган. Җил булам, нур булам, яныңа агылам. Минем сын көнем бар, югалмый сагынган. Яз көне депрессия башланырга мөмкин, организм ара. Менә моның белән син ничек көрәшәсең? Буламы ул синдә? Яшь сакта булмай. Әле сизелмәй, шуның өчен яз, ни кыш, ни нинди вакыт булса, әлеге вакытта организм Аллага шөкер түзә һәм инде, ну конечно, яз булганда кызлар бит инде, шуңа инде шул гына илһамландыра. Язны яратасыңмы? Язны яратам, чөнки яз көне минем туган көнем. Димәк, туган көн синең тиздән юбилей. Юбилей булыбызда. Юбилей булыбызда планнар бер интервьюда махсус сиңа әйткән идем, 30 яшь тулга өйрәнәм дип. Әле 30 яшь тулды гына, шуңа күрә миннән 30 яшь тулганнан икенче көннән бирле инде сорыйлар, кашан туй? Әйтәм әле юк. Туйга чакырып китәләр. Шуңа күрә әле алда бик күп эшләр, алда яңа үрләр, яңа планнар, һәм инде гаилә планында артка чигенмичә генә якынлашып килә. Дуслар, монда егетләр генә булуга карамастан, Ансуда нигәдер безнең концертка килгән. Нишләп йөрисең син монда? Мин бит шок никахсыз туган кызы. Бу яңалык инде безнең шоу-без тапшыруында булып узган иде. Дөрестән дә шулаймы, юкмы? Юк, шаярып әйтәм әлбәттә. Гүзәлия, синең иҗатыңа ни дип өлеш кертеме? Әлбәттә, бик зур өлеш кертте. Мин аңа шуның өчен бик рәхмәтлемен. Шуңа күрә мин монда. Ә нинди җырыңны ул сиңа язып бирде? Айлы җанашым һәм дә инде өр-яңа җыр көтелә. Алла бирсәм менә озакламас чыгар. Дуэт көтелмиме Гүзәлия белән? Бәлкем Алла бирсә булыр, кем белгән. Яз дигәч бит инде сырыс килә. Сыерчыкларга оялар кактыгызмы әле, әзерләдегезме? Менә вакыт җитми әле, һаман өйгә дә кайтып җитә алмыйм бит әле. Чыгып киткән идем, киткәнемә бер 15 көн өйдән. Шуңа күрә пока юк әле. Язгы сезонга, язгы көннәргә сез инде киемнәр сатып алдыгызмы? Әкрен-генә менә бу эшкә дә керешәм инде. Мәскәүгә кайтып җитүгә кибетләргә барам, Алла бирсә, киенәм матур иттереп. Яз бит, дуслар. Менә шулай, дуслар, татар шоу-бизнесының кызыклы яңалыкларын белергә телисез икән, безнең ВКонтакте официаль төркемебезгә һәм Instagram аккаунтыбызга язылыгыз һәм әлбәттә шоу-biz тапшыруын күзәтеп барыгыз. Мин, Иркә, әлеге минутта сезнең белән саулашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.
Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj hem Stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishak. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bu kun sizning uchun unutilmaslik bo'lsin. Telefoni 226 02 70.